артисты Фәнис Җиһаншин укыячак. Фәнис абый. Хатыйп абый әфәнде телгә алган Фатих Әмирханның менә шушындый борчу тудыра торган, шушындый шаукым тудыра торган әсәреннән өзек дип әйтеп китер идем. Салих үз шәһәренә кайтып килергә киткәч, Хәят бер кичне туганнарында кунарга булды. Рәхимә абыстай кечкенә балалары белән Рөкыя белән җәй башыннан бирле Ялтада кунакта булганлыктан, әле йортларында кардәш карчыклар белән Сәгыйть белән Әминә генә торалар иде. Хәят кунган көнне Сәгыйдә дә фабрикада кунып калды. Рәхимәләр өенә һәрвакыт шау-шу ыгы-зыгы булганга күрә, шуңа өйрәнгән Хәяткә бу көнге кешесезлек һәм тынлык әллә ничек ят һәм шыр кебек тоелды. Ул Әминәдән, Рәхимә абыстай да, Рөкыя дә өйдә булмагач, скучныдыр инде сиңа, туганым, дип сорады. Әминә кашларын күтәребрәк башын селкеде. Бер көнрәк скучно була башлаган иде, вообще-то, хәзер инде онытылды тагын. Без абзый белән знакомнар белән, артистлар белән танышырга җөрибез. Кайсылары белән абый мине дә таныштырды. Әле үткән атнада гына яңа артист килде, открытый сценада бик көлке куплетлар җырлады. Шәһәрнең байларын да эләктереп ала, шәһәребездә янмаган фонарьлар турында да шундый интересный-интересный куплетлар чыгарып җырладылар. Бик көлке инде, бик күңелле, ха-ха-ха, миңа артисты да шундый күңелле. Хәят ялкау гына елмаеп куйды. Син, туганым, влюбиться итеп куйма тагын аңар. Бәлки инде тыңлаучылар һәм укучылар игътибар иткәндер, Хәятем сөйләшкәндә гадәттә рус сүзләре кыстыручан түгел. Ул шома гына итеп татарча да бик матур сөйли белә. Теге сөю, мәхәббәт мәсьәләсенә килгәч, Ул инде русча сүзләр кыстырмыйча түзә алмый. Күрәсезме, ул туганына, Син, туганым, аны сөеп куя күрмә тагын, дип әйтмәде. Син влюбиться итмә тагы аңар, ди. Чөнки ул сөю турысында русча гына уйлый ала. Чөнки ул сүзне рус җәмгыятенә генә хас дип уйлый. Чөнки ул әүвәлге сөям дигән сүзне рус авызыннан русча итеп ишеткән. Чөнки ул люблю дигән сүзне берәү дә гөнаһка санамый дип уйлый. Әмма менә сөям дип әйткән сүзне әти-әниләр дә, күрше-күләннәр дә, абый-апалар да, һәммәсе дә гөнаһ хисабына икәнен белә. Чөнки ул Чөнки, чөнки. Карале, туганым, мин бер кызык хәбәр ишеттем, дип, Әминә үзе сөйләп утыра торган ниндидер сүзне кырт кисте дә, әллә кая ашыккан төсле итеп, җәһәт кенә әйтеп куйды. Теге чәйче Виноградовларның Мәскәүдә укый торган кызы Ольга бер мөселман студент белән аталарыннан качкан, ди бит. Ул студент теге үткән кыш безнең белән белешергә теләп белешә алмый калган матур студент түгел микән? дип, туганына карап куйды. Хәят бу хәбәрдән һәм гаҗәпләнгән, һәм дә аптыраган шикеллерәк күренә иде. Ул ышанып бетмәгән шикеллерәк итеп Әминәдән, Мөселман студент белән димени? дип кенә сорый алды. Алайса, ул шул Гали белән була инде. Арысланов иде бит әле аның фамилиясе. Әминә Галинең исемен дә, фамилиясен дә оныткан икән. Хәзер туганым әйткәч, аның да исенә төште. Шул инде, шул! Менә бу хәбәрне миңа абый сөйләде. Ул Асланов дигән бер студент белән дип әйткән иде. Татар студенты Асланов дип сөйләгән иде. Аңар сөйләгән урыслар Арыслановны Асланов дип бутаганнар инде болай булгач. Хәят әллә ничек уңайсызланган сыманрак итеп туганына карады, ләкин бер сүз дә әйтмәде. Әминә дә беразга бөтенләй-бөтенләй сүзсез калды. Бер-ике минутка бүлмәдә әллә нинди күңелсез һәм уңайсыз шыр тынлык урнашты. Кинәт кенә Әминә шулвакыт сынын турайтты, елмайды, ялкынлады һәм хиссиятләнебрәк, Эх, мөселман студент марҗа кызын алып качса, әйдә, туганым, без дә рус белән бергә качабыз, диде. Мин озакламый Салих белән качам, диде. Аның тавышында әллә нинди бер корылык, ялкынсызлык сизелә иде. Кияүгә чыгу белән кызлык тормышындагы үз өлешен бөтенләй алып бетергәнгә, хисабиланган һәм Гали белән үз арасында һичбер мөнәсәбәт булмаганга күрә, Ул аны Ольгадан көнләми иде. Ләкин матур бер мөселман студентының марҗа кызыннан көнли иде. Марҗа кызына аны әрәмсенә. Әгәр тәкъдир дөрес булса, бу эшендә ул үзенең татар-мөселман кызлыгына бер кимсетү тоеп, кәефсезләнә иде. Теге вакытта аның белән танышмаганбыз. Чынлап та бик яхшы булган икән, туганым, дип ул Әминәнең көлүен шундук кисеп куйды. Ник яхшы булсын? Ник? Наоборот, әгәр без аның белән танышкак булсак, ул Виноградов кызы белән белешеп тә йөрмәгән булыр иде. Без танышмагач, ул аның белән белешенде бит инде. Вечерның ахырына таба гына ул аны күрде бит, дип Әминә буяп бераз каралтылган кашларын җыерды һәм сүзен беразга гына кисеп торды. Аннан соң тагын кинәт ялкынланып сөйли башлады. Үзем ир кеше булсам, туганым, Үзем дә марҗа алып качар идем. Мөселман кызы белән танышырга да, сөйләшергә дә ярамагач, нишлисең соң инде, хе-хе-хе, дип көлеп җибәргәндәй итте. Бер яктан караганда, Әминә бу сүзләрне бик чынлап уйлап вә аңлап сөйләгән шикелле күренә. Икенче яктан караганда, аның көлеп җибәрүе бу сүзләрне ниндидер мәзәк сыман итеп сөйләгәнлеген күрсәтә шикелле иде. Шулай да, Хәят бу сүзләрдә әллә нинди бер дөреслек һәм үткенлек сизенде. Бер яктан караганда, шулай шул инде, дип ул эченнән генә чарасызлыктан уйлап куйды. Рәхмәт Фәнис абыйга. Чыннан да менә бу.